Кайшанда булса, акылсызлыкның ни икәнен әйткәнем бармы? Акылсызлык ул 1 секундлык җөмләне 2 секундта әйтергә тырышу. Яңадан һәм яңадан. Һәм үзгәрешләргә өметләнү. Бу шын җүләрлек. Беренче тапкыр ул җөмләне күргәч, мин аны укуда кыенлык килеп чыкмас дип уйладым. Соңрак башка типте. Юк булмый. Әйе. Бу хаклык. Һәм мин моны бөтен җирдә күрә башладым. Кайда гына карама, бөтен җирдә шулай. Кайда гына карама, нәкъ шундый ук. Озын җөмләләр. Монда һәм монда да. Тәрҗемә әйткәндә, син уйлый идең. Моны тавышландырып булачак? Юк, әлбәттә. Бу җөмләне тиз әйтеп булачак. Гафу ит. Миңа синең мондый тәрҗемәләрең ошамый. Аңлашылдымы? Син нәрсә уйлыйсың? Мин буш сүз сөйлимме? Мин ялганчымы? Мин сиңа аукционер түгел. Аңладыңмы? Бул мый. Син тиле малай, тавышландырырга. Мин сиңа менә нәрсә әйтәм. Беләсеңме, эш нәрсәдә? Ярар. Эш шунда. Эш синең кәкре тәрҗемәңдә. Һәм монда минем сүз автоматы булмавымда да түгел. Бу күпер астындагы су кебек. Мин сиңа кайчанда булса акылсызлыкның ни икәнен әйткәнем бармы?